Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хәсәншина, исәнмесез? Әлмәт яшүсмерләре үсешенә яңа мөмкинлекләр артты. Республикабызда нефтчеләр көнен бәйрәм итү башланды да. Гараж амнистиясы. Кемгә, кайчан, ничек? Бу һәм башка яңалыклар турында мин һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме сөйләшәбез. Бүгенге көндә Әлмәт шәһәре буенча барлыгы 32 яшүсмерләр клубы эшли. Яшьләр сәясәте объектларын капиталь ремонтлау буенча республика программаларын гамәлгә ашыру нәтиҗәсендә 2015 елдан 2021 елга кадәр аларның 22се ремонтланды. Толырак алдагы сюжетта. Заслонов урамы 5-нче йортта урнашкан яңа графит яшүсмерләр клубы сәнгать юнәлеше буенча эшләячәк. Биредә яшүсмерләр график дизайнын тирәнтен өйрәнә алалар. Вот мы как раз с ребятами будем... Без монда балалар белән фотоларны эшкәртергә өйрәнәчәкбез. График дизайны бүгенге көндә бик популяр юнәлеш. Башта авыр сыман тоелса да, соңыннан җиңел бирелә. Промышленный урамы 2Б йортында урнашкан в моменте исемле яшүсмерләр клубы спорт сәламәтләндерү юнәлеше буенча эшләячәк. Биредә Калибри арт студиясе, гамакларда аэро йога белән шөгыльләнү юнәлеше, фитмик сәламәтләндерү фитнес студиясе, хореография студиясе бар. Яшүсмерләргә буш вакытларын заяга урамда уздырмас өчен бик яхшы кызыктыргыч урын. Даже само название в моменте «Живи здесь, сейчас, будь...» В моменте клубы турында әйтеп узганда, нәкъ менә ул яшьләрнең күңел халәтен яхшы күрсәтә. Менә шушы мизгелдә вакытта бәхетле яшәргә өйрәнергә кирәк. Бөтен шартларда моның өчен тудырылган. Әлеге юнәлешләр очраклы рәвештә алынмаган. Яшүсмерләр белән очрашулар, сораштырулар үткәрелгән. Яшьләрнең күңеленә хуш килгән заманча шөгыль таба алулары бик мөһим. Здесь много различных... Монда бик күп төрле юнәлеш буенча шөгыльләнергә мөмкин. Килеп ял итәргә дә була. Файда белән вакыт узачак. Безгә бик ошады. Алсламирова, Милена Валеева, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты Лучшел телекомпаниясе. Актүбә бистәсендәге Татарстанның 70 еллыгы исемендәге паркта Республика көне, Азнакай районының 90, Актүбә бистәсенең һәм Азнакай нефть идарәсенең 65 еллыклары уңаеннан зур бәйрәм булып узды. Чарада Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Тахир Хадиев, Татнефть компаниясының генераль директоры урынбасары Азат Яхфәров, Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин, район советы депутатлары, җитәкчеләр катнашты. Бу хакта махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина сөйли. Менә мондый матур уенчыкларны Актүбә уенчыгы остаханәсендә ясыйлар икән. Әлеге оешманың оешуына, нигез салынуына киләсе елга 30 ел тула. Бүгенге чарада Актүбә уенчыгы үзенең күргәзмәләре белән катнаша. Актүбә бистәсе барлык тирә-юньдә яшәүчеләрне зур бәйрәмгә җыйнады. Оешмалар һәм иҗади берләшмәләр тарафыннан әзерләнгән күргәзмәләр, төрле мастер-класслар һәркемнең күңеленә хуш килде. Работаем по гипсу. Сейчас буду расспрашивать В нашей мастерской работают 12... Безнең остаханәдә барысы 12 хезмәткәр эшли. Бу бик катлаулы һәм кызыклы хезмәт. Актүбә уенчыгының даны еракларга таралган. Безнең сувенир хакында хәтта Билл Клинтон да белә. Район буенча спортның төрле юнәлешләрендә өстенлек алып торган актүбәлеләр бүгенге бәйрәмдә дә спорт ярышлары, уеннары оештырды. Моннан 65 ел элек оешкан бистәдә бүгенге көндә 9 меңнән артык халык яши. Тырыш, бердәм, үз сүзен әйтә белә торган актүбәлеләргә Тахир Хадиев менә нәрсә диде. Мен монда иң төп байлык ул кешеләр. Аның кешеләре үзенең хезмәтендә булмасын, лаеклы ялда булмасын. Аннан соң спорт белән шөгыльләнүләре буенча һәм әйтергә кирәк, бигрәк тә инновация өлкәсендә менә инде бик матур гына монда зур комплекс төзелде. Бөтенлекчелек комплексы кешеләрне эш белән тәэмин итәләр. Бүгенге көндә монда инновацион юнәлешләрдә нефтьне эшкәртү, агачны эшкәртү. Бәйрәмнең дәрәҗәле кунагы Татнефть гамәви җәмгыятенең генераль директоры урынбасары Азат Яхфәров барлык Актүбә халкын зур бәйрәм белән тәбрикләп, теләкләрен җиткерде. Район җитәкчесе Марсель Шайдуллин алдынгы хезмәткәрләргә, юбилерларга ирешкән уңышлары өчен рәхмәт әйтеп дипломнар, медаль һәм истәлек бүләкләр тапшырды. Бистәнең күп еллар бергә тату гомер кичерүче, үрнәк һәм күп балалы гаиләләре шулай ук бүген хөрмәтләнде һәм бүләкләнде. Горурланам Актүбәм белән, бик яратам Актүбәмне һәм бүгенге форсаттан файдаланып, барлык актүбәлеләргә исәнлек, саулык, матур, озын, бәхетле тормыш теләп калам. Алга таба Актүбә бистәсендә яшәүчеләр өчен Татарстанның популяр җырчылары Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов, шулай ук Александр Головин катнашында зур концерт программасы тәкъдим ителде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе.
2021 елның 1 сентябрынан гараж амнистиясы турындагы закон үз көченә керде. Ул күчемсез милекне бердәм дәүләт реестрында гаражга милек хукукын теркәргә мөмкинлек бирә. Яңа законның аслы нәрсәдә һәм ул кем өчен билгеләнгән? Тулырак алдагы сюжетта. Хәзерге вакытта гражданнар үз гаражларын рәсмиләштерүдә кыенлыклар кичерә һәм еш кына судларга мөрәҗәгать итәргә мәҗбүр. Гараж амнистиясе турындагы закон проекты әлеге мәсьәләне комплекслы хәл итүне тәкъдим итә. Ул гражданнарның барлык категорияләренә яңа механизмнан файдаланырга һәм үз гараж объектларына хокукны теркәргә мөмкинлек бирәчәк. Гаражная амнистия предусматривает возможность... Гараж амнистиясе гаражны рәсмиләштерү генә түгел, җир кишәрлеге бушлай бирү мөмкинлеген дә күздә тота. Гараж амнистиясеннән файдалану өчен 3 шарт үтәлү зарур. Гараж капиталь, ягъни җир белән нык бәйләнгән булырга тиеш. Объект Россия Федерациясе шәһәр төзелеше кодексы гамәлгә кергәнче 2004 елның 29 декабренә кадәр төзелгән булуы шарт. Гараж суд карары яисә җирле үзидарә органы карары буенча үз белдеге белән төзелгән корылма булып танылырга тиеш түгел. При соблюдении всех этих 3 условий Әлеге 3 шартны үтәгәндә гражданин үз гаражын рәсмиләштерү буенча документлар җыя башлый ала. Моның өчен дәүләт хакимияте яисә җирле үзидарә органы карары, яки гараж төзелгән предприятие яки оешма карары, яисә гараж кооперативының гомуми җыелышы карары булырга тиеш. Шулай ук гараж кооперативында пай кертеме турында документ таярый, яки инвентаризация өчен ясалган иске техник паспорт, сезнең гаражны электр яки башка инженер шелтәрләргә тоташтыру турында документ, мирас хокукы турында таныклык яки гаражны сатып алуыгыз турында башка документ. Шуларның берсе булган очракта тиешле гариза белән җирле үзидарә органнарына яки күп функцияле үзәккә мөрәҗәгать итегез. Закон вакыты чикләнгән. Ул 2026 елның 1 сентябренә кадәр гамәлдә. Республикада күрелгән чараларга карамастан дистанцион урлашуларның артуы күзәтелә. Ішкі эшләр органнары вәкилләре хәбәр иткәнчә, Хокук тәртибе хезмәткәрләр тарафыннан кыркылдырлар һәм акча урлау белән бәйле җинаятьләрне ачу буенча даими эш алып барыла. Тик аларны булдырма буенча үткәрелә торган эшләрдә җинаять фактлары турында массив күләм мәгълүмат чаралары аша сөйләүдә җинаятьчеләрне Татарстанда яшәүчеләрне алдарга, ә халыкны алдынудан коткармый. Если посмотреть по анализу... Әгәр урлау алымнарын анализласак, төп 2 усул турында әйтеп узарга кирәк. Беренчесе буенча банк вәкилләре шалтыратып, янәсе акчаны счеттан алуга чик кую тәкъдиме белән чыгалар. Икенче усул интернет мәйданчык аша товарга заказ биргәндә алдау гамәлләре. Республика халкына мөрәҗәгать итеп, мин бушка сыр капканда гына булуын әйтер идем. Мәсәлән, соңгы эшләр буенча бер кеше 5000 трактор сатып алмакчы булган. Ләкин чынлыкта без мондый суммага транспорт чарасын алып булмауны беләбез бит. Бу әкият. Татарстан буенча Эчке эшләр министрлыгы баш тикшерү идарәсе башлыгы урынбасары вазифаларын вакытлыча башкаручы хәбәр иткәнчә, хукук тәртибе хезмәткәрләре өчен республика халкына китергән зыянны кайтару бурычы өстенлекле булып кала. Где-то в неделю у нас... Атнасына безнең республика халкына 10 миллионнан 15 миллионга кадәр зыян күрсәтелә. Без халыкка акчаларны кире кайтару буенча ярдәм итү буенча эшлибез. Мәсәлән, хәзерге көндә тикшерү идарәсе белгечләре безнең республика шул исәптән күрше төбәкләрдә яшәүчеләргә берничә миллион сумны кайтарга булышты. Татарстан финанс яктан үсә һәм республика халкын ешрак дистанцион урлау корбаннары сыйфатында сайлыйлар дип белдерде Марина Шнитенкова. Кроме того, нам удалось... Без күптән түгел шундый оешкан җинаятьчел төркемне зарарсызландыруга ирештек. Кукмара районы буенча эчке эшләр органнары хезмәткәрләре оператив рәвештә кайбер банклар буенча 40 алдар җинаять төркеменең изенә төште. Статистика мәгълүматларына караганда, 2019 ел нәтиҗәләре буенча мондый җинаять эшләр өлеше 16%-тан артык тәшкил иткән. 2020 елда 7%-ка арткан. Агымдагы елда дистанцион җинаятләрнең гомуми саны 25,3%-ны тәшкил итә. Алсу Амирова, Динар Ганудинова, Рафаэль Сафин, Яңгылар вакыты Луч телекомпаниясе. Күп санлы әтиәниләр, балалар, шын бәйрәм хисе шәһәр стадионда 200-дән артык катнашучы җыелды. Алар үзләренең спорт мәктәпләренең данын яклый һәм җиңүче исеменә футбол мәйданында көч сынаша. Җылы кояшлы иртәдә без дә мини-футбол тамашачылары булып кайттык. Шәһәр стадионда теләге булган һәркем ГТО нормаларын тапшыра алды. Шул ук вакытта шәһәр стадионда 13-14 елгы балалар өчен футбол буенча турнир уза. Турнирның оештыручысы Әлмәт районы буенча физик-культура, спорт һәм туризм идарәсе. Дмитрий Бакалдин сүзләренчә, җиңүчеләр һәм призерлар 13 елгыда, 14 елгыда балалар арасында билгеләнәчәк. Призеры, которые получат кубки,
Алар өчен кубок, медаль, дипломнар әзерләдек. Турнирда катнашучылар әлмәтләр, әтиәниләре белән беррәттән республика күләм 1-нче класска ГТО белән конкурс кысаларында нормативларда тапшыра ала. 6-7 яшьлек балалар бер үк вакытта 8 мәйданчыкта җиңеләйтелгән кагыйдәләр буенча 3-3 капкачларсыз футбол уйныйлар. Бу аларга яраткан уеннары белән мәшгуль булырга һәм саф һавада уйнарга мөмкинлек бирә. Адель Бәдретдинов 2013 елга ул футбол белән 2 ел шөгыльләнә. Малай футболны бик ярата. Очень сильно нравится. Он такой... Квадрат футбол клубының икенче уенчысы шулай ук 2 ел уйныйм ди. Александр Матюшек сүзләренчә, өйдә тик ятуга карый футбол уйнау рәхәт тә файдалы да. Мне очень нравится футбол. Миңа футбол нык ошый. Уен озак барса да, өйдә телевизор каршында ятудан яхшырак. Мы занимаемся полгода. Без ярты ел шөгыльләнәбез. Икенче турнирыбыз, клублар арасында 1-нче турнирыбыз. Кызыклы тәҗрибә. Бала һәр чак бәхетле призлы урыннар, бүләкләр көтә. Бу аны максатчан булырга өйрәтә. Безгә ошый оештыручыларга мондый бәйрәм өчен рәхмәт. Турнир азагында балалар өчен ашау да оештырылган иде. Аларга плаудан авыз ите, чәй, су эчү мөмкинлеге әзерләнгән иде. Евгений Рыжиков Урсалада туа. 1978 елда хәрби хезмәткә алына. 1979 елдан Әфганстанда хезмәт итә. 1980 елның 2 февралендә Әфганстанда сугышчан бурычларын үтәгәндә һәлак була. Сугышчы интернационалистның батырлыкларын урсаллар онытмый. Аны олылап Урсалада Рыжиков урамы бар, анда һәйкәл дә куелган. Ел сайын әлмәттә Евгений Рыжиков исеменә футбол һәм хоккей буенча турнирлар уздыралар. Территориаль иҗтимагый үзидарә рәисе Николай Рыжиков сүзләренчә, турнирларга һәрчак Әфганчының әнисе Роза Григорьевна, абыйсы Виталий Григорьевич һәм башка туганнары чакырыла. Здесь вся Урсала принимала участие. Мәйданчыкны оештыруда бөтен Урсала катнашты һәм турнир 2нче ел инде биредә уза. Узган ел сентябрьдә уздырганда 4 команда катнашты. Быел Евгений Рыжиков истәлегенә оештырылган футбол турнирында ветераннар һәм Урсаланың Буравик һәм спорт идарәсе командалары катнашты. Әлмәт районы буенча физик культура, спорт һәм туризм идарәсе начальнигы Дмитрий Бакалдин сәламләү сүзләрендә сугыш нәрсә икәнен онытырга һәм мөнәсәбәтләрне футбол, спорт мәйданчыкларында гына ачыкларга булсын дип теләде. Боевое братство Әлмәт бүлекчәсе җитәкчесе Геннадий Денисов Әфганстанда сугышчан хәрәкәтләр ветераны исемен мәңгеләштерүдә өлеш кертүчеләргә рәхмәт белдерде. Уеннар әйләнеш системасы буенча барды. Турнирда катнашучы һәр команда бер-берсе белән уйнады. Нәтиҗәдә ветераннар командасы 3нче урынга ия булды. Урсаланың Буравик командасы 2нче урында калды. Спорт идарәсе җиңү яулады. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншина һәм монтажер Алия Бәйрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.